Hayırlı kеш. Әле генә ураза тоту тәртибе ифтарлар турында сөйләшкән кебек, баксаң, Корбан гаете дә килеп җиткән икән. Бу көннәрдә бар халык дини календарьдагы иң мөһим бәйрәмнәрнең берсенә әзерләнә. Гасырлар буена үтәлеп килгән фарыз гамәлебез булуына карамастан, ел сайын сораулар туып тора, ниндидер нечкәлекләр ачыклана, төрле якның үз гадәтләре, йолаларына күрә үз тәртипләре дә өстәлә. Шуңа күрә бүген студиябыз кунаклары белән Корбан чалу һәм аның тәртибе турында фикер алышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунакларыбыз һәм якынлашып килүче Корбан гаете белән сезне котлыйбыз. Алдан котларга ярыйдыр бит, хәзрәт? Ярый, әлбәттә. Без бүген Корбан чалу турында сөйләшербез. Имеш-мимешләрдә бик күп һәм шуннан башлыйсы килә. Менә бурычы булган кеше Корбан чалудан азат ителә дип әйтәләр. Бит без хәзер бөтенебездә ничектер бурычлы заманда яшибез. Бөтенебезнең дә кредиты бар, ипотекасы бар. Берсе бетә, икенчесен ала. Менә бу ни дәрәҗәдә бу бурычлар безне Корбан чалудан азат итә икән? Формаль рәвештә әлбәттә, әгәр дә без теге карасак, тышкы кыяфәттә сез әйткән фикер, аның нигезе бар. Ләкин һәр кеше үзенең хәленә карый, үзенең мөмкинлекләренә карый һәм аның мөмкинлекләре менә шушы үзе тарафыннан бөлгенлеккә төшү сәбәпле түгел, үзе тарафыннан нидә бер комфортларын арттыру өчен алынган бурычлары, әҗәтләр бар икән, ул вакытта әлбәттә андый азат ителү турында сүз бармый. Нигезсез ул маллы мөлкәтле булган, аның булган икән бер машинасы, ике машинасы булган дигән әйтәкендә квартирасы гына бар иде, йорт алган икән, ул вакытта әлбәттә андый бөлгенлеккә төшү хәле түгел. Кеше үзенең хәленә карый һәм дә үзенең хәле аның аңа күрсәтә. Әгәр дә ул кеше бу кредитларын җабып барырга аның берни проблемасы юк һәм шуның өстенә инде рәхәтләнеп Корбан чала ала икән, ул вакытта әлбәттә ул Корбан чалуда катнаша ала. Мин бәрабер генә киңәш итер идем, кеше менә шушы үзенә мул шартларны барлыкка китерде икән, бурычларны кулланып шу мул шартларны барлыкка китерде икән, ул Корбанын да адекват чалырга тиеш. Анда теге инде урысча шундай төшенчә бар, по остаточному принципу диләр аны, ягъни калдык пустык рәвештә түгел, Корбанга калган елында бер 5000, шул 5000гә бер сарык табыгал дип урам буенча эшләп бирергә хикмәт күрмибез без. Кеше киресенчә аның бер теге шөкер итү йөзе булырга тиеш, аның бер үзенең шул мәсьәләгә җитди карашы барлыкка кирегә тиеш дип өметләнеп калабыз. Монда бәя теге акча турында сүз кузгалгач, бик дөрес тә түгел инде акча турында сөйләшү, тик шулай да. Хәзер төрле вакытлар була җәмәгать. Бүген иртәгә акча керергә торган вакытларда бик күп, үзегез беләсез. Ул бүген иртәгә дигән бер ротнага сузылырга мөмкин. Корбан гаете менә килеп җитте. Күршеләрен сорага сорый. Күрше җаным, иртәгә бер сөкөнгә кертәм, акча керергә тиеш дип, теге сарыкны чыгып китеп, әҗәт хәлендә калып, аны шалсаң ул нәрсә була? Бар андый сорауларда, мәсәлән, аның турында берәр нәрсә язылды микән, берәр ничек теркәлде микән ул? Рөстәм хәзрәт. Ничек хәзрәт әйткән иде, ул һәр нәрсә мөмкинлеккә карап әлбәттә үзеңне бурычларга кертеп, бетереп, иртәгә өйдә ашарга да булмыйча, Аллаһ Тәгалә ул бит безне ярата, ул безгә зыян китерә торган әйберне кушмый. Ул безгә файда китерә торган әйберләрне куша. Шулай ук менә Корбан бәйрәме дә ул бит күбрәк гаилә бәйрәме. Кашан гаилә белән бергә җыелышып, мәсәлән, шул ук итләрне бүлгәндә дә беренче кисәген үзеңә калдыр диләр. Әмма үзеңә калдырып гаиләңне ашат, гаиләң белән бәйрәм ит, туганнарны җый, аннары гына мискиннәргә тарат. Аннары гына мискиннәргә тарат. Шуңа күрә әгәр дә аның акчасы бар икән, мәсәлән, анда зарплатасы килергә тиеш, ул вакытта әлбәттә ул рөхсәт ителә. Ләкин гаиләсенә, үзенә зыян китермәскә тиеш. Гаилә дигәннән, менә бар бит инде шундый гаиләләр ират эшли, финанс яклары аның өстендә, хатын-кыз тәрбия эше белән мәшгуль һәм ел сайын ират үз исеменнән генә чалу ни дәрәҗәдә дөрес. Ул менә хатын-кызга нишләргә? Ильяс хәзрәт. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлбәттә менә бу сорауны аны көнгә берничә тапкыр бирергә мөмкиндер. Инде ничек кенә булмасын, өйдә хуҗа ир кеше икән, хуҗалыкны, шул ук йортны алып бара, гаиләне тәэмин итә икән, әлбәттә
елга бер мәртәбә бер сарык, я булмаса бер курбан чалам дисә, ул инде йорт хуҗасыннан чалу хәерлерәк. Әгәр дә мөмкинчелеккә, менә әйткәннәрдән чыгып әйтәсе килә, мөмкинчелеге бар икән, бер сарык, я булмаса тагын бер сарыкны чалырга, онсы хатыны, я булмаса хәләл җифете исеменнән чалыр. Вәләкин дә шуны әйтәсе килә, шәригатьтә дә шул ук иң дөресрәге, аның йорт хуҗасы исеменнән чалынган курбанның әҗере аның бөтен туган тумачаларына ирешә торган була. Тагын бер ягы бар бит әле, мәрхүм булганнар исеменнән. Әйтик инде, безнең әби бабай дин тота алмады, шура ул түгел иде, корбанында шала алмадылар, бик теләсәләр дә, алар исеменнән барсын дип, бу инде теге өлгөреп калу максатыннан дип әйтикме инде. Бер изге ният белән шалынды бит инде. Изге ният. Андый практика бармы ул һәм ни дәрәҗәдә дөрес? Әлбәттә бар. Менә барбер беренче исән кеше турында сүз бара. Әлбәттә тагын мөмкинчелең бар икән, шул ук вакытта син инде үзеңнең мәрхүм булган газиз әтиең өчен, әниең өчен ул шул ук мөмкинчелеккә карап бөтен әйбер курылганды. Менә улуг хайванга кергәндә дә әйтик, мәсәлән, ул исән кешеләр курбан чалырга 7 кеше керә икән, аның берсе, менә минем мәрхүм дисә, әле анда да сорау туа торган була. Менә шуның өчен һәрбер нәрсәдә ачыклык кергәндә, без хаталанмаска тырышырга кирәк. Менә шуның өчен әйтәсем килә, беренче шул хакыйкатьтә әйтергә кирәк, исән кешеләр үз өстеннән булганны өстеннән төшерәләр икән, аннарсын инде калганын үзе карый инде. Бүген курбан чалу җирләре безнең җитәрлекме һәм аларны кем контрольдә тота? Бүген Казан шәһәрендә генә 17 җирдә курбан чалу урыннары билгеләнде. Без инде әйтәсе килә, монда нигә 17 урында? Чөнки урыннарда һәр вакытта ветеринар таләпләренә туры килә. Анда контроль бар, ветеринар санитарный экспертизалар оештырыла. Ул бит инде безнең яшәр ватаны түгел. Чала торган хайван исән булырга тиеш. Бер яшькәдән ким булу, бер яшькә чамасына җитәрлек. Бу инде сарык турында сөйлибез, бәрәннәр, сарык бәрәнне чалу дигән сүз түгел. Төрле авырулар, себер төләмәсе, бик начар авыру кешегә дә. Яшур дигән инде ул безнең хайваннарда, гына булса да, брюцеллез һәм туберкулез. Бик начар авырулар. Шуңа күрә, аннан сайлаганда да без инде каян кертелгәнен беләбез. Бу 17 урында чалынган җирдә эшкәртелгән. Аннары шала торган кешеләрдә иренчек түгел, беренче тапкыр гына чырпычак тоткан. Бик мөһим булырга тиеш, дөрес итеп эшкәртү, чиста, анда суы да куелган, аның күрсәтергән тастымалы да, юатырган, дезинфекциясы итергән препаратлар да, һәм башкалар. Аннан тагын бер мөһим ягы бар, анда безнең менә аның битендә кала, ишәкләре кала, аяк башы дигән кебек, тиресен шунда урыны көйләнгән, контейнер куелган, анда киеме, халаты куелган. Һәрбер 17 урында икешәр баш ветеринария белгечлек идарәсеннән икешәр ветеринар мал табиблары дежурда иртәнге сәгатьтән алып, без бит инде шулай беренче көнне өлгермәсә, икенче көнне дә дәвам ителә. Безнең яктан да урыннарда Идрис абый гафу итегез, кайсы урын 17 урын ул исемлеген каян күреп бу? Исемлеге безнең дини нәзариятникендә дә бар. Сайтта беркетелгән урыннарны инде без рекламада да күрсәтелде. Менә кичә бүген безнекеләр, менә мин үземнең инспекторлар йөреп чыктылар. Чыгалар, дәвам итәләр, бүген кичкә дә баралар. Чөнки кичә уже кичтән башланды шушы урыннарга сарыкларны кертеп, алар ничек тутыла, нинди ризык, аның алдында бармы ризыгы, суы бармы, анасын һәрберсе дә исән саумы, кылтырамы дигән кебек, аның битене булкатмаганмы, киселмәгәнме, канамыймы, берсен-берсе сүзеп канашырга мөмкин. Монда бит шәригать ягыннан да бит таләпләр бар. Аның сәламәт һәм камил булуы. Сәламәт һәм камил булырга тиеш. Аннан бөтен республикага килгән вакытта инде 55 урын җыела безнең. 55 урын. Теге авылларда бар бит инде андый кешеләр яшерен батырын түгел, алып кайталар курбанга дип, махсус шул шурына карата, андый кешеләргә килгән вакытта, топ булган вакытта, эзләп тапкан вакытта нәрсә сорарга алардан?
Иң беренче каян кайтты? Ветеринария сапаровайтын документы бармы беренче? Чөнки безнең яшьләр матур түгел, әгәр үзебезнең республикага килгән вакытта 35 меңгә якын бездә менә сарык җенесе бар. Сарыклар дип сөйлибез инде. Әгәр инде без инде күп чыганакларга таянып, соңгы менә 2 елда 13 меңгә якын. Может, күбрәк тә була инде. Кара исәп белән алганда 13 меңләп сарык башкарыла. Монда күпчелегенә сарык суйыла бит. Сыерларда суючылар бар. Biz менә онлайн заманда яшибез бит инде хәзереме. Күпләр бу мәшәкатьләрдән үзләрен азат итәргә тырышалар, кайдыр барып түгел, телефоннан гына заказ биреп, анда мәчетләргә биреп, мәчетләр үзләре тарата. Кем мохтаҗ, менә булай эшләү ни дәрәҗәдә дөрес? Аның савабы буламы? Әлбәттә була. Булай тиге Аллаһ Тәала кабул итсен, һәрбер кешенең изгелеген. Булай бу менә шушы сез әйткәндәй онлайн рәвештә заказ биреп аны эшләп чыгулары ул дөрес. Менә түләүче өчен дөрес. Ә инде аны эшкә ашыручылар, аларның намусында кала ничек эшлиләр икәнлеге. Безнең мәсхәбкә килгәндә, безнең мәсхәбкә үз кулың белән бирергә кирәк дип әйтәләр, юкмы? Безнең мәсхәбкә килгәндә, безнең мәсхәбтә ул яктан җиңеллек бар. Безнең мәсхәбтә теге малыңны биргәннән соң, акчаңны тапшырганнан соң, хезмәтчегә хезмәт хакын түләгәннән соң, ул инде аны ничек эшли икәнлеген, ничек аны башкарып чыга икәнлеген карап тору шарт түгел. Гәрчә башка мәсхәбләрдә ул катлаулы, аларда карап тору кирәкле. Шул безгә бераз менә революциягә кадәр соң революция алдыннан бер 15-20 ел эчендә башка мәсхәбләрнең китапларының тәэсире аркасында ул фикер кирип калган гына. Һәм ул безнең мәсхәбтән чыккан сүз түгел. Корбан чалуның башка нишкәлекләрен без рекламадан соң ачыкларга тырышырбыз. Хәерле кич, Таян нуктасы студиясында туры эфирда Корбан чалу тәртибе турында әңгәмәбезне дәвам итәбез. Әлбәттә, монда вак сораулар кебек, ләкин хәзрәтләр әйтмешли, бу сорауларны көненә бер 3 мәртәбә ишетергә була. Шуңа күрә инде файдасы булмыйча калмас дип уйлыйбыз. Хәзрәт, сезгә чират җитте, инде корбан ите турында. Менә бу корбан ите, менә аны тегендә монда куярга ярамый. Тәһарәтсез тутырга ярамый, мәсәлән, аның сөяген булай итәргә ярамый. Тиресен тегендә куярга ярамый дигән әйберләр ни дәрәҗәдә менә шундый кагыйдәләре бар аның корбан итенә кагылышлы. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Пәйгамбәр Мөхәммәд алейһиссәлам сөннәте буенча динебез куша инде корбан итен 3кә бүләргә. Берсен үзеңә калдырырга, икенчесен туганнарга таратырга, өченчесен инде мохтаҗларга бирергә. Үзеңә калдырасың килмәсә дә бер өлешен динебез әйтә инде бәрәкәт өчен үзеңә калдыр. Аның үзенең бер нуры, бер бәрәкәте бар шушы корбан итендә. Шул яктан сакраль дип алып. Ярар, аш уздырдык, сөякләре калды, шалганнан соң ишәкләре калды, башы, тиресе калды, тояклары калды, аларын нишләтергә? Аларын иншалла инде күмеп куярга. Эткә бирсәң? Итен бауда тора торган иткә бирергә ярый. Ну, сөяген. Аннары инде ниткәч инде ансын да алып инде хөрмәт күрсәтеп инде күмеп куясы иншалла. Иң мөһиме аунап йөрмәү дип әйтик инде. Шушы әйберләргә бер хөрмәт күрсәтү. Чөнки ул корбан чалынды, үзенең кыйммәтле малыңнан син өлеш чыгардың, Аллаһ Тәала ризалыгы өчен инде шуңа күрә аларга да бер шундый хөрмәт күрсәтү йөзеннән инде шулай эшлибез, күмеп куябыз. Гомумән сугым вакытында тагын бер әйбер бар. Сугымчыларның менә бу өлеше хәрәм дип, йөрәген шалырга кирәк дип, мәсәлән, 1-2 клапанын аортасын кисеп алып ташлыйлар. Ул өлеше дә бар, әйеме? Һәм тагын бер әйбер, әйтик, аның бит инде деликатеслары да бар. Узган ел микән, 3нче ел микән, безнең коллегабыз Зөлфәт Диннуров шундый авыр хәлгә калган иде. Корбанга ялгышмасам, шалынган тәкәнең йомыркасын ашаганнан соң, менә интернетта халык күргәннән соң, моның шикелле әйбер буламыни дип, аны хайран гына шәйнәгәннәр иде. Аны яклап чыгучы хәзрәтләр дә булды. Шәхсән мин мәсәлән Зөлфәт яклы, ул бит инде, деликатес инде нәрсә дисәң дә, аның юктыр бит инде аның кадәр хәрәм дигән өлешләре. Әллә бармы ул? Шәригатьтә әлбәттә анда әгъзаларның саны бар, алар шулар арасына бу керә, ләкин шифасын тапкан икән, ярар, бәхетле булсын дип әйтәм шуны. Зөлфәтнең ничә баласы бар? Зөлфәтнең ничә баласы бар? 3.
тапкан шифасын Аллах әйтер җәмәгать. Ягъни ул нежелательный дип әйтик инде. Шул уровеньда. Шул тирәдә. Бәйрәм турында да сөйләшеп алыйк. Закат фонды бәйрәмгә ничек әзерләнә? Мохтаҗлар менә Корбан итен кая авыз итеп карый алачак бәйрәм көнендә. Закат фонды быел да һәр елдагыча бу Корбан бәйрәмебезне зур түземсезлек һәм рәхмәт хисләре белән каршы ала, чөнки нәкъ менә бу көннәрдә Рамазан аендагы кебек үк бу көннәр безнең өчен урагысты дип әйтсәк була. Раббыбыз бу көннәрдә безгә күбрәк мохтаҗларга ярдәм итү мөмкинлеген ача һәм быел да без узган елгыдан әз генә булса да күбрәк күләмдә, ягъни 4 тоннадан артык Корбан итен урнаштырмакчы булабыз. Бу 2-3 көн эчендә 400 мохтаҗ гаиләгә тапшырмакчы булабыз без аны. Алар арасында күп балалы, тулы булмаган, авыру балалар тәрбияләүче гаиләләр һәм ялгыз өлкәннәребез дә шактый. Моннан тыш социаль юнәлештә эшчәнлек алып бара торган 4 оешмага да әз булса да ярдәм итмәкче булабыз. Әлбәттә, һәрбер терәүче бу ярдәмгә мохтаҗ булган кеше безнең фондыбызга шалтыратып, яисә офисыбызга килеп мөрәҗәгать итә ала, исемлеккә языла һәм без аны әлбәттә чакырып буш кул белән җибәрмәячәкбез инде, ярдәм кулы сузабыз. Моннан тыш, әлбәттә, безнең эшебез ит тарату белән генә шикләнми. Мөмкин булса әйтеп узам, Корбан гаетенә туры китереп, без менә бүген мәсәлән Гарафат көне уңаеннан апанай һәм гаилә мәчетләрендә авыз ачу мәҗлесләре оештырабыз ураза тотучылар өчен. Бу көннәрдә без 600 меңнән артык сум күләмендә акчалата ярдәм күрсәттек 7 кешегә. Алар арасында әлбәттә олы кешеләр дә һәм авыр балалар да бар. Моннан тыш, менә бу соңгы атна эчендә республикабызның 8 пунктында вакытлыча урнашкан Донецкий һәм Луганскидан күчеп килгән 500 кешегә 2 тоннадан артык авырлыктагы ярдәм күрсәттек. Бу инде иң кирәк булган көнкүреш химиясе һәм шәхси гигиена җиһазларынан гыйбарәт ярдәм иде. Һәм күбегез ишеткәнсездер, Рамазан аебызның соңгы көнендә 20 апрельдә Мамадыш районы Ямаш авылында мәчет янгыннан зыян күргән иде. Кызганыч һәм менә без нәкъ менә Корбан гаетенә туры китереп 2 ай узгач 1 миллионга якын акчаны аларга күчердек. Бу мәчетне төзекләндерү эшенә әз генә булса да ярдәм булсын дип. Кабул булсын, иң мөһиме бу ярдәмнәр барысы да. Һәм чараларга килгән вакытта иртәге көн белән генә тәмамланмый бит әле гаетнең гает дигән өлеше. Ул ничә көнгә кадәр бара? Бу Корбан шалуларны кайчанга кадәр уздырырга була? Һәм менә ул итләрне таратып, аш уздыру дигән гамәлләр кайчанга тәмамланса, йомгакланса, дөресрәк, әйбәтрәк була? Алланың рәхмәте белән, әлбәттә, әгәр дә без шалуга кайтсак, ул 3 көн дәврында шалына. Ondan sonra indi ol kurban bulmaz. Şuna göre менә 3 көн эчендә кардәшләребез тырышсыннар. Шулай менә ничек закат комитеты әйткән, Аллаһ Тәгалә разый булсын. Бүген безнең гаилә мәчетебездә авыз ачу, бүген Гарафа көне бит, бөтен дуалар кабул итә торган. Һәм иртәгә Алла бирсә, без шушы илә намазыннан соң мәчетебездә гаиләләр өчен, балалар өчен бәйрәмне оештырабыз. Алла бирсә, анда ук шушы 3 казанда ризыкны пешерәбез. Алланың рәхмәте белән кемнәр курбан итен авыз итим әле дип, бала аныкларын күтәреп, шушы 12-дә 30-га гаилә мәчетенә файзи 2 килсеннәр, бәйрәм итсеннәр, бөтенесе Алла бирсә бушлай булыр, батутларда, паровозларда булыр. Алла Тәгалә кабуллардан кылсын. Айрым рәхмәт әйтәсе килә безнең ветеринариягә, чөнки мен һәр вакыт кемдер көлеп әйтә дип уйлыйдыр. Әйтәм, яхшырак тикшерегез, чөнки аннары безгә аны ашарга, менә бит безне хәзрәтләренә иләргә чакырып, шушы курбан ашын ничек сез әйттегез, уздыралар, хәтта ел дәврында 2нче курбанга хатлы уздыралар. Шунда без дуа кылабыз, аларның холодильниклары яхшы булсын дип, чөнки менә һәм ветеринария яхшы тикшерсен дип, шунда менә без рәхәтләнеп, шушы курбан ашларында тәкъбирләрне әйтеп, дуаларын кылабыз, Аллаһ кабул кылсын. Шин ул ничек әйткән идек, гаилә бәйрәме, гаиләләр турында да онытмасыннар, хатыннарына бүләк алсыннар, балаларына бүләк алсыннар, хатыннары иренә бүләк алсын, балалары да әтиләренә берәр рәсем ясасын. Менә иртә шулай матур итеп бәйрәм итсеннәр. Эш куштыгыз сез безгә, хәзрәт, рәхмәт. Мин дә үземнең гаиләмне искә төшереп, бүләккә нәрсә сорыйм икән? Туры эфирдә эшләйбез.
Мин дә үз гаиләмне искә төшереп, менә бәйрәм көнендә минем әним Корбан ашыннан тыш бәлешләр салайды, гөбәдияләр пешерәйди һәм ул гөбәдияләрне улашларны авыз итәр өчен үзебезнең урыс милләтендә булган күршеләребезгә дә кертәйди. Бу менә ни дәрәҗәдә дөрес, башка милләт кешеләрен дә сыйлау, аларга да хөрмәт күрсәтү. Бу эштә гаеп юк. Киресенчә, бу эш аның нәтиҗәсе тирән булу ихтимал. Шундый төрле вакыйгалар булган бар. Менә шундый Корбан ите белән кагылышы, башка изге гамәлләр белән кагылышы, булар бөтенесе безнең әләнәтендә яшәүче, безнең милләттә булмаган, безнең диндә булмаган кешеләргә бер тиге бәхет, сәгадәт һәм мәңгелек тормышта җәннәткә ирешергә бер сәбәп булсын дип ният белән эшләнсә, моның гаебе юк. Яхшы. Һәм Идрис абый, кыскача гына әйтә алсагыз, хуҗалыкларда, шәхси хуҗалыгында бәлкем үзе тотынып корбан чалучылар булса, нәрсәләргә игътибар итәргә кирәк бу очракта? Бигрәк тә каян килгән, менә әлегә дә мин кабатлап әйтәм инде, монда справкасы булсын. Беренчедән, чит өлкәдән алу безнең практически тыела, чөнки менә Әстерхан дибез инде без, менә Саратов өлкәләрендә алар менә бруцеллез авырулар, бүтән авырулар бик начар. Шуңа күрә дә шыпырт кына каяндыр теге кәгазы булмай алу тыела. Икенчедән, ыргытырга түгел. Чөнки менә үткәч, әлхәмдулилlah, соңгы елларда конечно жалобалар bir-iki генә килә. Сез утилизация турында әйтәсез. Утилизация менә инде ишәкле кала бит инде, баш аягы дигән кебек. Ул бит инде эшкәртү бик сирәк кеше эшкәртә. Эшкәртмәгәннәр аның капчыкка салалар да, әйтте менә хәзрәтләр әйттеләр, аны күме дөрес. Кемнеңдер бит вакыты җитмәскә может, машинасы юк дигән, кемдер олы яшьтә, или барада әзгенезгенә күмеп куя да, безнең бит инде беләсез, 40 хайваннар да бар, кабан дугызлары да бар, эт мәше бар. Алар казып чыгарып, авыруларга таралуга сәбәп булмасын ие. Бу бик кирәкле, менә безнең таләпләр, ветеринар таләпләре буенча. Шалу белән генә бетми инде эшләре. Без бер шараны әйтергә онытабыз, менә калса, Сабантуй бәйрәме сезнең мәчеттә уздырыла бит. Кайчан була, кайчан көтәсез? Иншалла, бу атна җума көнне, Корбан бәйрәменең 3нче көнендә, җума намазыннан соң сәгать 2дә инде шушы Корбан бәйрәменә хөрмәтенә инде балалар Сабантуе, балалар бәйрәме үтәчәк иншалла. Шунда инде хәзерләрдә насихатларын сөйләрләр. Коръан укырбыз, дуа кылырбыз, Сабантуй уеннары уйнатырбыз. Шулай инде иҗади остаханәләр булыр. Мехендианда, аквагрим. Шулай инде без конкурс игълан иткән идек. 1-2 ай элек шушы Корбан бәйрәменә хөрмәтенә инде гаиләбездә ислам дине дигән конкурс. Анда инде кем фотосурәт җибәрә, кем видео, кем инде инша яза. Шуңа менә шушыларга да бер нәтиҗә ясап, шушы кешеләрне дә без инде бүләкләп китербез иншалла шушы көнне. Шуңа күрә инде барыбызны көтәбез иншалла. Шуңа иншалла плов табылыр, шушы Корбан итеннән. Шуңа күрә бергәләшеп булайтып матур бәйрәм уздырырбыз. Яхшы, бик зур рәхмәт барыгызга да. Кыска гына вакыт эчендә булса да, кайсы бер якларын яктыртырга тырыштык. Сезгә хөрмәтле тамашачылар, шунысын әйтәсе килә, Корбан чалу, ул инде менә шул Корбан белән генә шикләнә торган әйбер түгел. Гомумән, Корбан гаете көннәрендә гыйбадәтенең дә аерым тәртибе, тәкбирләре һәм башкалары бар. Аларын да белешергә һәм тиешенчә бу бәйрәмне уздырырга онытмагыз. Иң кадерле, иң зур дини бәйрәмнәрнең берсе Корбан гаете якынлаша һәм форсаттан файдаланып, без сезне дә котлыйбыз. Исән-сау булыйк, хәерле эшләр, хәерле гамәлләр кылыйк. Таянырныкта һәр вакыт барышын онытмагыз. Бәйрәм белән сезне тагын бер кат рәхмәт сезгә.